Соңгы йылдарда республика кемелендә үткәрелгән башкорт халык сәнгате бәйгеләрендә Баймак районы Буранбай авылы талантлары даими беренче урыннарда яулап килә. Буның сире ябай. Чөнки бүген дә Буранбайда олатайларның буындар сылбыры аша килгән нәнне тарихын, йыр-моңын, йолаларын, дөемләштереп әйткәндә данлыклы Буранбай сәсән рухын һаклаучы, яшьләргә тапшыручы аксакалдар бар. Шуларның береһе курайсы, яраучы, хезмәт ветераны Гомәр Халис улы Үтәбаев. Безнең Үтәбай Кутусов Буранбайдан бер туган, бер ипсәпләш устыһы. Үтәбайдан Сәгъди дигән безнең картатай баба Алатай туа инде. Һәм Сәгъдидән Суфияндан безнең атай Халис Үтәбаев, Халистан мин Буранбайдың яны булган Габдрахман дигән агай була торгайны. Һәрбер йырдың тарихы белән сөйләп Курай уйнар ине. Кайдандыр шу Баймак ягыннан касып тегеләр патша ниләре войскаһы отрядтары бастырып килә, Хакмарга алып килеп усралар. Хакмарды таш төреп ибәреп, тегеләрдән атларын сәсәтеп, үзләрен кулатып, һуга сумдырып, үзе аръякта шу бәкәленнән генә итеп атын кисеттереп сыгып китәләр. Тегеләрде Хакмарда сумдырып, батырып китә. Ул күз бәйләнеме Сине тора таш итеп куя, туктатып куялган. Баягы ниндәй хәзрәткә ништәй шуны эшләй торган булган. Ул шу хәтле гипноз, яраусы, сәсән менә шулай безнең Алатайыбыз. Ялан яркәй дип йөргән йыры битеннән иске Буранбай шулай дип атала ине. Darım mine bu uran bay yalgan belaların minalaya hıltap Yiver zilar gural may sever yiver zilardaya Мин шул 32 елда туганмын инде. 50 яшьләр була атайга. Ул ике хатын белән торган.
икенче хатыннан туганмын инде. Мин Халис карттын иң киния балаһы булам. Үзенең күзен иш тота инде булай. Хакмарды буып, тирмән курып, яки онан урамына ат тирмәне курып, һөнәрле кеше булай. Заманына күрә һөнәрле ат бесүгәлә йөргән, мал бескән, Казакстанга сыгып китеп, хатта бер нәмәһе сыгып китәлә, пар аттар егеп, хатта етәләп, икенчесен шулай итеп кәсеп итеп, шулай итеп кайта торган булган. Шуңа күрә күрә алмагандар да булгандар инде, аны шулай итеп ебәрергә кирәк дигәнлеге белән, онан ул әртилдә эшләй, балык тотып, әртилгә, Баймакка балык тапшырып, Баймак монда бит бер ниһе колхоз була, ярты авыл шу әртилдә була, шул әртилдә эшләп, онан булын котын ала башлагас, был мәҗбүр була инде күзнисендә тимерлеген сдавать итеп, тирмәнен дә Әлкүфкәгә нигә Үзе эшләгән бит инде тирмәндә лә, тимерлегендә лә. әйе, кеше тотмаган, үзе эшләгән. Тимерлегендә, тирмәнендә тапшырып, баягы колхозга үзе сыгып китә алтын юырга Әлкүфкәгә, Баймактың эргәһендә, Баймактан 4-5 сакрым тирәһелә, ана нигә үткәс, гайны үткәс, тау башында аларның яшәгән урыны шунда барып, безне лә әсәй белән безне лә күчереп апара инде. Минең апай, мин 3 яшьлек булам. Апайга шул 6-7 яшь тирәһе була инде. Безне шул алып алтын юа керешеп китәләр. Алтын сыга, булар кадимге бундар алып, кадимге мул яшәп, ердән генә казып, землянка корып алалар инде. Шунда яшәп ятканда март айында, марттың 20-ләрендә ул капыл авырып китәлә, йоклай да куя, мәрткә китә. Аны тикшереп торган кеше булмаган, карап торган кеше булмаган, нихенә сәкмәненә төреп кенә, вакытта кәфенне кайда һиңә товар, кайда һиңә ни, моны капыл гына күмәләр шунда. Прямо землянканың эргәһендә генә шулай, һунан барып мин зиярат кылып, кайһы нигездә зияратына ла барып, зиярат кылып китәргә туры килде. Якын гына инде. Шуннан әсәйнең һөйләвенчә бер 10-15 метрда зиярат, кычкыра тавыш килә инде. Барып кадып алайым дип көрәк тотып барам, бабайлар кывалай бирә инде. Ярамай, Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр, ул да бер тәңгәһәд кешене шулай булай. Шуның белән рөхсәт китмәгәннәр, әсәй дә бит инде 30 яшькә яңа тулган гына вакыты курыкканнар. Кадып алһа бит икенчеләр төрмәгә китә. Тере кешене күмгәнегез дип, ага бит последствия киләсәге ни булырга тиеш бит инде, язаһы. 35-нче ел була бул. Язгыһын безне күчереп кайттылар. Мин хәзер бу ягын әдерәк кидә башланым инде. 3 яшь ярым, шул вакытта уже мин хәзер тормышты, дөньяны белә башлагандан бире әсәй күчереп кайтканнар, латифлатай барып, кәрәк. Монда нигә мал көтү өчен әлеге колхозга кеше кәрәк. Шуннан баягы Үтәбайларның ниһе, Буранбаевлар монда баягы латифлатайлар килен кой балларды ятим итмә, анда йөрмә, кайда бараһың? Әсәй алтын юа алмай, ул дөнья безне кәрмит итә алмай дигән хәбәр бит инде. Мөхтарлык аркасында күчереп кайта барып, шул күчереп кайтканнар уже минең хәтердә кала. Яз айы баягы исе вакыт, май айлар инде күрәһең. Шунда кайтканны хәтерләйм. Бу ягына әсәй баягы мал көтеп китеп, без дә таудан тауга колхозын малын көтеп, ялан аяк, аң белә башлагас укуга барылды. 1-нче класска укуга барам, ана барам, мына барам дип йөргәндә, ана хугыш башланып китте бит инде. Хугыш башланып китеп, укып булманы. 1-нче класста бетелде, 2-нче класста беткән, урталагас вакытта инде укуга мин тоже откыр булдым. Класста хатта
классный руководитель итеп, бәләкәскенә булһам да, хәзер икенченнән сразу шул ел уртаһында өченчегә күчерделәр инде, күчереп ултыртып куйдылар. Бик рәхәтләнеп укып ара торган вакытта, укый торган вакытта, хәзер хугыш башлангач, уже аслык, ялангачлык, кием юк, менә ошо мохтаҗлыклар килеп тулды бит инде. Өченче классты ары-бире итә-төртә беттем дә, 4-нчегә ямаш бары кирәк. Мөмкинчелек булманы, укырга мөмкинчелек булманы. Менә шул 3 класс белем белән калып, ошо яшькә итеп, әйтәйек, 42-нче елдан алып, Шилин колхозы булып эшләп, бүгенге көнгә хәтле әле менә рульдән төшкән юк, Аллага шөкер, алхамдулилlah. Шулай итеп яшәп яткан көн. Һеҙгә әхлаҡи тәрбиә, һеҙгә донъяуи тәрбиә, һеҙгә аҡыл йәһәтенән тәрбиә, һеҙгә боронғоларҙың тарихын, тарихҡа битараф булмаҫҡа, ҡурайға, боронғо йырға битараф булмаҫҡа ынтылышты кем бирҙе? Кемдәр? Әсәйҙән килде. Балам, урлама, кеше нәмәһенә теймә, алма, ярамай, тамағың туйһа булды, йырға ни һәләтле ине. Әсәй йырға һәләтле, ул көйләп, мөңрәп көйләгәндә, шул хәтле халҡын итеп көйләр ине. Йырҙың мәғәнәһен белеп, йырҙы көйҙө белеү, ул кешенең үҙенә күрә бер бирелгән бер тәбиғәттән бирелгән бер талант булалды дип уйлайым мин. Ҡурайсылар ҡурай уйнамаҫ, Урал ҡурайҙары булмаһа, йыраусыла егет йыр йырламаҫ, эсләрендә моңо булмаһа. Шулай итеп, йырға әүәҫлек минең шул әсәйҙән килде. Һәм үсеп, нығынып, бына шул ана теге 60 нисәнсе йыллар барып Уфага йөри баштағас, анда баяғы Әптәрәхмән дигән Буранбаев, Әптәрәхмән дигән ҡурайсы ауылда бик ошо Буранбай сәсәндең тамыры Әптәрәхмән дигән ағай бар ине. Шул ағай өйрәтер ине. Һин йырлайһың, һәйбәт йырлайһың, һинән ҡурайсы сыға. Был таштың тарихы біздің бұрынғы бабайлардың қарттарын сөйлеу бойынша яу вақытында башқа ерге қасыр урын тапмаған бір несколько қыздар келіп яшініп
яшенеп, ошонда котулуп калгандар. Мына унда алардын бұл әлі таш өзгерген, чөнки соңғы заманда кайдалыр bir колхоздун bir сәтеле шартлатып, әрмәннәрдә килеп шылдырып алып, буның конфигурациялары әүвәлге нигенән аерылган, анда бармак эзләре, бар ине аяк эзләре, бармак эзләре бар ине. Бул хәзер шул bir метр тирәһе алга килеп яткан инде, алга килеп шылып яткан. Мәмерия юкка сыккан, мәмерия ин. Анда күренмәй, инеп китһәң исендә иркен, тыштан тарыйны. Хәзер менә бу яктан иркенәеп тә калган һымак, ну шылып яткас, аның совершенно ниһе югалган. Кыз тора таш дим. Кызлар котылып кала инде шунда. Яуда ничә гөннәр булай инде шуннан калган исеме, кыз тора таштын исеме шунда. Ябай күзгә караганда, кытырдан караганда таш формасында алар тимер рудаһы Кананикольскийга элек таш ташыганнар руда, шунда тимер иретү өчен ошонан руда итеп алып таш ташыганнар. Һәм әйтергә кирәк, менә әле якын карасаң, ул йылтылдап торган ниләр, тимерләр. Ул беренә-берен хукаң кайдалыр тимер тавышсыз кагарып торган, шундай асыл ташлар инде. Авыр ул, аның ташмак кына түгел, 2 мәртәбә авыр ташлар алында. Кана заводына руда ташталар, Масаловтар бит инде. Башкортлардан үгет йөрехенә йөрде хатып алып, үгет йөрехен нәзек кенә итеп, кыл шикелле итеп, еп шикелле итеп телеп, шуны көрөгем уратып алып, шунда утып алып, шулай итеп килеп йөрләнеп, яха ништәй ул. Барын бик бай Масалов дигән кеше була. Аны безгә һөйләгән Денисов Николай Филиппович дигән Баймакта торды. Хуңгы безнең прадиттәр ниләр, шуның нихенә власына ләгеп калганнар. Ул аның алдынан юлдан үтеп барганда обязательно өйнең эргәһеннән ул караймы, өйендәме, юкмы, обязательно 3 мәртәбә баш иеп, тукрап, баш иеп үтәргә тиеш кеше. Әгәр дә шуны почти әйтмәй, баш иемәй үтһә, егетләрме, кызлармы атинаһын чакыртып алып, наказа итә торган булган. Бик нык итеп наказа иткән һәм кызлар, егетләр кәләш ала битәһә, илен апира битәһәләр, кияүгә бирә кызны тиһәләр, барып кәңәш итеп, шуны алайык дигәнек без, шуның кызын рөхсәт сорайлар тигән. Теге әйтә инде, һез аны алмагыз, уның кызын алмагыз, һез аны теге кемдән Ивандың кызын алыгыз, Иван икенчесенә инде тегенең нихен алыгыз, тегегә кияүгә бирегез. Бутай теләгәнне бирмәй. Һәм тәүге көндә, тәүге кисте кыз белән үзе үткәрә торган була инде. Әгъүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Элхамдүлиллаһи раббил аламинир рахманир рахим. Малики йаумиддин. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Әсәйем мәдрәсәлә нидә укыган инде, тәүге хатыннар мәдрәсәһен авылда шунда шулкәлә. Ул борынгы сала белә торган, миңа шул Ayatul Kürsü'nü, Elhamdü, Kul Huvallalарды biz үйрәтә торгайны. Буранбай авылы мәсете халкына, Буранбай рухына тогры хезмәт иткән ардаклы шәхес Мөхлис Суфиян улы Үтәбаевтың исемен йөртә. Гомәр Үтәбаев ошо мәсеттең имам хатибы. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Bi rahmetika ya arhamar rahimin. Amin. 10 яшеннән колхоз эшенә егелгән Гомәр Халис улы Хакты ялга сыккансы Баймак районы Ленин исемендәге колхозның иң алдынгы колхозчыларының береһе була.
Ә бүген иһә Гомәр агай әүдем фермер. Хезмәттән битараф бит халык. Менә ошоныһы борсылдыра. Ошо борсый мине. Әле өлкән булһам да мин шул бер 60 гектар, 61 гектар yer алып арендага, ошоны эшкәртеп, шунда бесән сәсеп, шунда 20 гектарына иген сәсеп, быел менә 3нче елга булды инде. Шуны убирать итеп алдым. Ну, бик кулайлы. Әллә ни халык баягыса битараф көтә. Нимәлер көтә, кем килеп, кире революция яһармы дип уйлайм, көтәме. Мин аңламайм инде. Гомәр агай, йөрегезне бер үзегезгә эшкәртәгезме, әллә ярдәм итүчеләр бармы? Малайлар ярдәм итә. Әле быелгы бесәндә лә баягы малайлар ярдәм итә тиюем. Әхият килде, олатай үдем сабам, әйдә. Менә 2 атнасында весь yerdi сабып, тырматып, рәтләп беттеләр ойды. Шулай булгач, тура килүе генә кирәк. Тура килү. Килһәләр, карап тормайлар. Шулай хәлләр. Бер 10 йөк песән һаттым, 4 мең белән. Менә әле хажга барайык дип әби белән икәүләп йыйнабыз. Арпала һаттым, 1 йөк, бер 5 көннән ярдәм булды инде. Туплайбыз, копейкаһына тинне хәтле туплайбыз. Хәзер әле икәүгә 750 мең акча кирәк. Шуннан икебезгә улым минем, Әхмәр улым, Хиятулларым барыһы ярдәм итеп торалар. Хәзер савабын насыйп итсен Алла Тәгалә. Барып кайтып, шул халкыма хезмәт итһәм ине дип мәсҗидемдә. Менә ошолай итеп ихласламаһаң, баягыса көтүп ятсам, мин дә таяк таянып көтүп ятырга мәгъ. Көтүп кемдер килер, кемдер эшләр, кемдер сәсер, кемдер убирайтер, кемдер иген бирер миңа, кемдер шуы. Әйткән кешеләр бар, туп-тур әйтәләр. Ни тамагың туймаймы, аксаң җитмәйме, нишәп ыдалайың? Мин әйтәм, мин нишәп ыдалайым? Мин ыдаламайым бердә. Нишәп мин ыдаларга тиеш? Ыдаламайым. Аты монда өйрәтүгә сыгып, таяктан көтүп ултырһам, теге боегып, ништәп бик канигать булгандай кешеләр бар. Мин алай ништәмәйм. Бака йөрәгең исеңдә бар икән, мөмкинчелең бар, һаулык бар. Аллага шөкер. Нимә карап, кемде көтүп атайым мин? Атылатай яшәгән бит. Атылатай менә безнең Акмурын башында менә унда дишәтинә тиләр инде. Бер дишәтинәһе гектарда 20 сотый, yerде шуны эшкәртеп, дишәтне ярым, шуны ништәп, малда бармаган, малдай бермәгән. Борынгы кеше ана өйр мал йылкы үткән бит, тоткан бит. Әллә 5-6 өйр булган йылкы менә сөнгат картлардан. Бердә игенгә бермәгән. Көткән, үзең yetiştirеп, үзең сәсеп, үзең урып, үзең ашатып, үзең ашаганга йетмәй инде. Әле киләһе ел менә ниятем бар, буйдай сәсергә. Әле бит инде Рамадан ае бит. Орда тагы бит инде. Әйе. Менә Рамадан айында орда тоткан кешегә курай да уйнарга, ярларга, одан көдәр ярларга мөмкинме? Мөбахмы? Мөбах инде, мөбах. Аның бер ниндәй дә зарары диндә һин йырлама дип Коръәндә әйтелмәгән. Шулай булгач рөхсәт ителә. Төлкә баягыса ритаим хугып, бейеп, тигеләй булай хикрәндәргә түгел инде. Матур итеп, тарихы көй көйле икәнең, моңлы көй көйле икәнең, халкың шул һинең йырлаган моңыңды ярата икән, бер ниндәй дә ага неһе юганын. Каршылык тигеләй булай охшамаган дигән нәмәһе юган. Курай тартырга теш ярак. Юк, курай теш ягы мәшәкать, тешкә куйдырган теш белән курайдан тавыш чыгарып булмай. Халкын көйләрен, халкыннарын әзрәк ыңгайлатып була. Менә шул Ангрис холдала шулай ништәнем юан итеп өреп торган ана шул минең тавыш арасында калын итеп, калын тавыш белән былай әсе, азартный ниләр тоннар чыгарып уйнап булмай. Күңелне бушаткан суня булмай. Булмай. Күңелне бушаткан сыйрлар буламы? Була. Алай булса, үдегез мәбах тегеп, рәхмәт тегеп. Бурай тагына
buray karlar yağar büyük mayım iken bulan balahı birikler nurja kurmayın sayı iri bulmayday atay balahı. Үткән ел 75 яшында тол калган 8 бала атаһы Гомәр Үтәбаев һәм 50 яшында тол калып, 10 ел инде яңгыды 5 балаһын аякка бастырырга ынтылган Сәгыйрә Гаетбаева язмышларын бергә кушалар һәм 13 уллы кызлы, 47 yeğen-yeğensәрле, 7 бүләр-бүләсәрле булалар. Шулай итеп, Буранбай Сәсәндең кустылары Үтәбай һәм Гаетбай тукымдарының етемһерәп калган 2 гаиләһе бер гаиләгә туплана. Җәмгыять нигезе гаилә, бердәмлектә көч. Гомәр агайның гомумән бердәмлек төшенчәсенә карата ябай һәм шул ук вакытта төпле карашы бар. Афарин ил агаһы. Авылы бердин кавымы бер, авылыңда тәртип булһа, илиңдә тәртип була, илиңдә тәртип булһа, дөньяла илиң көчле була, бердәм булып, аракы эчмәй, тәмәке тартмай, тәртипле булып үсеп, бер авылда бер хүле булып, менә әле конгресс холда барып, ана гөрләтеп кайттык уен белән 87 кеше барып, Буранбай ошо бәләкәскенә авылдан барып, дөнья шаулатып ие, концерт куеп, дөнья шаулатып кайттык, аптырайлар барга, безнең авылдан, бөтәһеләр бер авылданмы, яки бездән сорайлар, кем калды, малыгызды кем тәрбияләй? Әйтәбез, сыңгыздан алып килдек, сыңгыздан өлкән кызды алып килеп, шуларны калдырып киттеген кияү белән. Менә шулай итеп йөрһәң, насармыни? Сахалинда тигәне dur kalalay seyfülü mülük digenday irler var bibikey kız udele buyga dur tugel Tüske matur amma işgalay koltugel Bilmez ilişkayı dergelaye kire almayı zar ilap yürgənday irlər var bibekay qızı üdülə bu yığalay zor tugel tüske matur amma eşke koltugel tüskelay matur amma eşke